Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Шагыйрь Кадир Минкадир Идият улы Сибгатуллинның тууына 80 ел. Ул 1942 елның 15 февралендә дөньяга килгән. 1994 елның 4 июнендә 52 яшендә вафат булды. Шагыйрьнең якты рухын искә алуны ул үзе укыган бер шигырь белән башлап китик. Кадир Сибгатуллин тавышы. Кар яуганда. Инде җиргә күпме карлар яуган. Барысы да шушы бер кышта. Кара, җиргә күпме карлар яуган. Барысы да ап-ак, чып-чыста. Карлар ява, безнең иңгә ява. Күтәрү карны җиңел дә. Кар күтәрсәң, яңгырын да күтәр, бозларын да күтәр, иренмә. Языгыз хатлар. Тормышта була якыннар ятлар. Сагыш һәм кайгы торгалый сакта. Якын итсәгез, языгыз хатлар. Иракта чакта, бер ел чакта. Иптәш күрсәгез, чынлап сөйсәгез, саран булмагыз җылы хисләргә. Сөенсен әле була дисәгез, янда булыгыз ялгыз кичләрдә. Языгыз хатлар, җылы нур салып. Бер хат язуы авыр түгел дә. Языгыз хатлар, ялкынга манып, бер хат бәясе кыйммәт күңелгә. Шагыйрь Нияз Акмалның Кадир Сибгатуллин иҗаты хакындагы фикерләрен тыңлагыз. 1990 елларга караган язма. Татарстан радиосы фондында саклана. Бүгенге көндә шигырь хакында, шигърият хакында сүз алып бару гаять кыен бер эш. Моның сәбәпләрен сизгер күңелле кешеләр, хәбәрдар кешеләр аңлый, төшенә. Рухи кыйммәтләрнең бер төстән икенчесенә күчеп торуы, сәясәтчеләрнең сәхнә уены, алар алып барган гомум башбашлыклык һәм гомум буталчыклык, читтән кергән товарлар белән бергә киноинтервенция, детектив әдәбият интервенциясе булу, телевидениенең кеше башмыйын төрле эшсез, җиңелчә тапшырулар белән сыйгайтуы һәм башка сәбәпләр шигырь алдында да, шагыйрьләр алдында да җитди кыенлыклар тудыра. Шигырьне кабул итү өчен йөрәкнең дә тере булуы, хиснең гаять сизгер булуы кирәк бит. Соңгы вакытта кеше күңелен, кеше акылын шәйнәп каптырылганны йотарга күнектерү, кем әйтмешли, кешене көтүдәге бер сарык итү процессы бара. Шигырь турында сүз йөртү кыен дидем. Ләкин менә шундый бер вакытта да мин һич икеләнмичә Кадир Сибгатуллин шигырьләренә мөрәҗәгать итә алам. Чөнки халык күңелендә, димәк шигъриятта да үзгәрми торган, мәңгелеккә йөз тоткан, даими һәм дәвамлы булган рухи кыйммәтләр бар. Гасырлар дәвамында, рухи үлемгә хөкем ителгән бер заманнарда да халык әнә шул дәвамлы кыйммәтләр бәрабәренә исән калган. Әнә шул кыйммәтләрне сизгер тойган шагыйрьләрнең иҗаты сәяси кысалардан, заман һәм шур кысаларыннан, тормышның аерым холык-фигыльләреннән өстен булып калган. Аларның иҗаты һәрбер чорда кеше күңеле өчен җан азыгы булып әверелгән. Кадир Сибгатуллин әнә шундый шагыйрьләрдән. Гомумән шагыйрьләр турында, әдипләр турында сүз алып барганда, аларның иҗатлары турында сүз алып барганда, яки аерым бер әсәргә генә тукталу дөрес түгел дип уйлыйм. Чөнки иҗат юлы бер бөтен. Ул бер-беренә бик тә тыгыз бәйләнгән күренешләрдән, бер-береннән аерылгысыз халәтләрдән тора. Менә хәзер дә минем күз алдымда шагыйрь тарафыннан күп еллар элек язылган, укучыда бәлки башка төрлерәк кичерешләр, башкачарак хисләр тудырган бер шигырь бүгенге көнебезгә үтә дә авазлаш түгелме? Мин аның кайбер юлларын хәтергә төшерергә телим. Әллә уйнап, әллә безне сынап, әллә дулап чаба бу атлар, зилзиләдә басып торабыз күк, егылышып ята зур атлар. Әй ыргылды атлар басуларга, тышауларын үзеп чаптылар, башак чәчрәп калды тыяклардан, күзләрендә кайнар чаткылар. Әллә гарлек, әллә ирлек инде, ир аты иш без дә дөньяның, үзек тышау белән туктата алдык, айгырларның шашып дулавын. Егет итеп тойды безне тайлар, муеннарын кычып чапканда, кешни алар борылып килде, без тора алмый егылып ятканда. Әгәр дә мин кайбер сүзләрне алыштырсам, бутап әйтсәм, шагыйрь үзе дә, аны яратып укучылар да мине гафу итсен. Бу тапшыруга мин әманәт китабында, гам китабында табып өлгерә алмадым. Кибетләрдә юк, шуңа күрә яттан хәтердә калган чагына укыйм. Хәер, монысы сүз уңаеннан. Төп сүз бит шигырьнең үзе турында.
Болында атлар көтеп йөргән малайлык вакытын бер сурәт итеп алган да, шагыйрь шушы сурәтне халык язмышына салган. Әйе, безнең халык язмышында ат иярләү, ат менү аерым бер символга ия. Хәтта шундый гыйбарә дә бар. Җәяүлегә калган татар дип әйтәләр. Татар өчен иярдән егылу, җәяүлегә калу иң зур хурлык. Кадир Сибгатуллинның шигырен дәвам итик. Баш очымда яшел түшәк икән, юрганым да яшел икән дим. Атлар көтеп йөргән бу болында, мин төш күреп яшим икән дим. Әкияттәге кебек кешни, ат көтүе кайный тугайда. Әкиятләрдә түгел, тормышта да таз малайлар булдык бугайла. Атлар бүтән, узышлар да бүтән, бормаланып беткән тугайлар. Кешни борылып килмәс инде, без егылып калсак бу тайлар. Шулай, атлар бүтән, узышлар да бүтән, тугайлар, язмыш тугайлары боргаланып беткән. Ә безнең бүгенге көнебез нәкъ шулай түгелмени? Әмма әйткәнемчә, шагыйрь өчен мәңге искерми торган рухи кыйммәтләр исән кала. Шуңа күрә дә бүгенге буталчык чорда яшәү мәгънәсен, аның төсмерен җуярга теләмәгән, җан азыгы табарга теләгән кешеләргә мин нәкъ менә Кадир Сибгатуллин иҗатына йөз тотарга киңәш итәр идем. Кадир Сибгатуллинның якты рухын искә алуны 2011 елда аның тууына 70 ел тулуга багышлап әзерләнгән тапшыру белән дәвам итәбез. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребез өчен махсус әзерләнгән тапшыруыбызны башлыйбыз. Февраль айында күренекле шагыйрь Кадир Сибгатуллинның тууына 70 ел тула. Ул үзенең соңгы 10 ел гомерен Чаллыда яшәде, шунда иҗат итте. Шул уңайдан Чаллы язучылары безгә махсус тапшыру әзерләп җибәрделәр. Аны шагыйрә Әлфия Сиддикова алып бара. Дулкынга ташланган кызлар күп, кырларым күмелгән рәшәгә, җырчы да, шагыйрь дә булмады, монда ту, монда үз яшәдә. Әлеге шигъри юлларның авторы, милли поэзиябызны берсеннән-берсе гүзәл әсәрләр белән баеткан Кадир Сибгатуллин Татарстаныбызның иң матур табигатьле Кама суы ярларына терәлеп торган Балык бистәсе районы Балыклы Шүкәй авылында туып үскән бик тә үзенчәлекле шәхес иде. Ул шигърият мәйданына инде җитлеккән шагыйрь булып, өйрәнчек җырларын үтеп тормыйча тарам булып килеп керә. Әле 1974 елда Әманәт исемле беренче җыентыгы басылып чыкканчы ук шигърият корифее Хәсән ага Туфан аның газетадагы шигырьләрен күреп, менә бу шагыйрь, тумыштан шагыйрь дип соклана һәм соңгарак аның иҗатын Кадир Сибгатуллин шигъри вакыйга ул дип бәяли. Узак еллар журналист булып каләмен чарлаган Кадир Сибгатуллин гомеренең күп өлеше Балык бистәсе төбәге белән бәйле, соңгы 16 елында ул Ярчаллы шәһәрендә яшәп иҗат итте. Ул Казанда узган язучыларның 12нче курылтаеннан Чаллыга кайткан юлда 1994 елның 4 июнендә кинәт вафат булды. Кабере туган ягы Балык бистәсе районының Кече Укмас авылында. Радио алгычлар янына җыелган милләттәшләребезне шагыйрьнең иҗаты һәм гомер юлы белән якыннанрак таныштыру өчен Ярчаллыдан аның иҗатташ дусты, ярдәмчесе, тормыш иптәше Фәния ханым Хамматованы чакырдык. Фәния ханым, Кадир абый исән чагында ук Ак бүре кино студиясында Иманга кайту фильмы төшерелде. Әңгәмәбезне шуннан башлыйк әле. Әлеге фильм шагыйрь өчен халкыбызның иманга кайтуына булган өметләр багланышы иде дисәм, бер дә ялган булмас. Милләтебез язмышы Кадирның бөтен гомере буе шигырьләрендә языла килә. Инде 1993 елда аңа Ак бүре кино студиясенең үз телебездә беренче фильмын төшерү мөмкинлеге тугач, ул аңа бик теләп алына. Иманга кайту дигән исемдә шагыйрь уйланулары титры астында сценарийда яза. Бу фильмны язарга Кадир күптән әзер булган. Инде мөстәкыйль дәүләтебездә аякка басып барган көннәрендә ул мөстәкыйльлекнең кыл өстендә булуы, илдәге тәртипсезлек, кешеләрдә иман сыйыклыгы, шагыйрьнең уйларын кайчандыр дөньяга танылган, инде бүген таркалган бөек Казан ханлыклары, атаклы Болгарыбызның бай тарихына юнәлтә.
Казан телевидениесе аша беренче презентация уздырылган көнне ул үзе былай сөйләде. Иманга кайту дигән әйбер үзе үк әйтеп тора. Без болгар бабаларыбызга мөрәҗәгать иттек, шуңа күрә ул безгә кирәк. Алар культурасына, алар дәрәҗәсенә без әле җитмәгәнбез бу яшәгән көннәрдә дә. Аларга мөрәҗәгать итүебезнең төп сәбәбе шушы рухи ярлыктан ничек булса да котылып калырга кирәк иде. Менә шушы вакытларда үзебезнең җаныбызны, рухыбызны саклап калырга кирәк. Менә шул ул иман. Ул дин генә түгел, мәчет кенә дә түгел, ә менә җанның катламын, кешенең рухын саклап калу дигән сүз. Аның идеясе күптән безнең җанда булган. Барыбызның да күңелендә йөргән. Җаныбыз чистарсын, балаларыбыз динле булып, иманлы булып үссеннәр дип. Кеше булып йөрү җирдә җиңел түгел. Бик күп нәрсә безнең сүзне көтә бүген. Тоегыз ди, ишетегез, күрегез ди, туар моңнар, туар җырлар урын эзли, дип ашыргаланып дәшә шагыйрь дөньяга. Әйе, бүгенге заманда кыйммәтләр үзгәрде. Китап чыгару авырлашканнан авырлаша барган заманда да сез шагыйрьнең архивын барлап, 1999 елда «Осенняя весна», 2002 елда «Әйтте шагыйрь», 2007 елда «Бер ноктада» дип исемләнгән шигъри җыентыкларын төзеп дөньяга чыгардыгыз. Үзем дә каләм тибрәтүче буларак мин бу эшегезне милләт хакына кылган батырлык мисалы итеп кабул итәм. Кадир Сибгатуллинның гомер дәвамы булган әлеге китапларны чыгаруда сезгә кемнәр булышты? Бу китапларны чыгаруда миңа Кадирның үз китаплары ярдәмгә килде. Юлларга чыгыйк әле без, бер нужа күрик әле, рәхәтен, газабын бергә тигезләп бүлик әле. Үзебез арсак, ишенсәк, күрерләр, булышырлар. Юлларга чыгыйк, юлларга, юлда гел узучы бар, дип язган иде бит бер шигырендә. Һәм мин кешеләргә бардым. Кемдер миңа азына сүз белән, кемдер азына эш белән булышты. Мин аларны зур итеп кабул иттем. Беренчеләрдән булып, нәшриятларның кайсы ишеге кайсы якка ачылганын миңа күрсәтүче язучы Шаһинур Мустафин булды. Рәхмәтем зур тәрҗемәче язучы шагыйрь Мансур Сафинга, балалар язучысы шагыйрь Рәшит Бәшәргә, шулай ук китап редакторлары журналист Чәчкә Хисетдиновага, язучы Фарис Сафинга, шагыйрь һәм драматург Рафис Корбанга, иң күп булышучыларның берсе китапларның дизайнеры Илшат Фәрраховка. Беренче ике китап «Осенняя весна», «Әйтте шагыйрь» хөкүмәт хисабына чыгарылмады. Миңа калса, Кадирның кычкырып торган дошманнары да юк кебек. Ә шулай да Татарстан язучыларының шаллы бүлеге рәисе Вахит Имамов борчылып булай ди. Казан язучыларының юбилеена калын китаплар чыгарырлык дәүләт бюджетыннан акча бүлеп бирелә. Кадир абый татар әдәбиятында иң киң юл алган бөек шагыйрь. Башкаларны көнләштерә торган талант иясе. Димәк, аңа бүген дә аяк чалалар. Бәлки, шулайдыр да. Кайбер вак җаннарны кабристаннан да калтыратып, шүрләтеп торырлык булгач, шигъри сүзе, иҗаты бик көчле булган димәк. Бар халыкның җанын ничек итеп тетрәндерә икән бу кадәр? Үткәннәрдән, киләчәктәндер бу, мәңгелектәндер бу моң хәбәр. Кадир Сибгатуллин иҗаты аша дөньяга кабат туган сирәк шагыйрьләрнең берсе. Вафатыннан соң да яңа шигъри җыентыклары дөнья күргәннән соң, бары тик 52 ел гомер яшәп, арабыздан бик иртә киткән шагыйрь исеме көчле яңгыраш тапты. Чыккан китаплары белән әйтерсең лә яңадан туды. Китапларны кулга алган кешенең җаны шагыйрь җаны белән кабат очрашты. Китаплар үзенең киң катлам укучыларына барып ирештеме соң? Таратыла китаплар әкренләп. Киң катлам укучыларга җиткерү мәсьәләсе авыррак шул хәзерге заманда. Электән үз язучыларыбызның китапларын күләмләп сата торган китап сөючеләр җәмгыяте дә таркалды. Юк ул хәзер. Инде килеп шәһәребездә, республикабызның төрле почмакларында, чит төбәкләрдә дә үткәрелә торган масса күләм культура агарту чараларында исән язучыларның әсәрләре администрация аша дәүләт хисабына күпләп таратыла икән. Ул исемлектә мәрхүмнәрнең дә бик авырлык белән чыгарыла торган китапларын күрәсе килә. Рус тәрҗемәсендәге «Осенняя весна», «Әйтте шагыйрь» китаплары басылып чыккач, аларны Татарстанның милли китапханәсе шәһәребезнең мәгариф, мәдәният бүлекләре аша мәктәпләргә, китапханәләргә бирү мөмкинчелеге туган иде. Укымыйлар түгел, укыйлар. Сибир якларында эшләүче Әстерхан татары, милләтпәрвәр Равил әфәнде Вальшин,
Әйтте шагыйрь китабын Кадирга багышланган Мәйдан журналын вариантында күреп, нәшриятта чыккан китапларын шул исәптән русча китапларында почта аша күпләп сыратып алды. Ә менә Татарстан китап нәшриятында дәүләт хисабына бастырылган бер ноктада китабы 50% килешү буенча соңнан калганнары да тулысы белән Чаллыга кайтарылды. Ярый әле Балык бистәсе район газетасының баш мөхәррире Вазих Фатыйхов Казанда очрап, безнең арбадан күпмесендер сырап алып калып, үз китапханәләренә алып кайтып китте. Ул чактагы Тукай муниципаль район башлыгы Таһир әфәнде Хөрмәтуллин Кадир Сибгатуллин иҗаты белән таныш булып чыкты һәм китапларны бип-коллектор аша авыл һәм мәктәп китапханәләренә кирәк кадәр алдыртты. Рәхмәт аларга, изге эшләрен тарих онытмас иншалла. Шулай итеп, инде дөнья куйган шагыйрьнең сайланма әсәрләреннән төзелгән 560 битлек саллы китап, чит төбәктә таралып яшәүче милләттәшләребез турында әйтмим дә инде, үз Татарстаныбыз җирлегендә яшәүчеләргә дә җиткерелмәде. Гаҗәп хәл бу. Бу чакта Кадирның Туфан белән сөйләшү дигән поэмасындагы сүзләре искә төшә. Кем өчендер шигырь улы хәвеф, кем өчендер шигырь таяныш, шигърияте булмаганы бер хәл, шигърияте беткән аяныш. Бөтен дөнья татар конгрессы төрле форумнар үткәргән көннәрдә оештырылган китап күргәзмәләрендә Кадир Сибгатуллинның да китаплары куелган булса, чит җирләрдә яшәгән татар диаспорасына шагыйрьнең әманәте һичшиксез барып ирешкән булыр иде. Менә шуңардан бер генә изек. Каныбыз, җаныбыз кушканча, руның теләген үтәдек. Билләрне турайтып бастык та, дәүләтнең байрагын күтәрдек. Тел дә бер, дин дә бер, ил дә бер. Дөньяга сибелеп ятабыз. Һәр кемгә ирешсен бу хәбәр. Мөстәкыйль дәүләтле татарбыз. Исәндер сагыну сагышлар, ватансыз тора алмый кайсыгыз, туйгансыз читләрдә каңгырып, кайтыгыз, кардәшләр, кайтыгыз. Кадир шигырьләренең кешегә тәэсире искиткеч зур. Бу хакта бер-ике мисал әйтеп китим. Татарстан халык язучысы Мөхәммәд Мәһдиев белгәнебезчә, Кадир вафатыннан соң нәкъ бер генә ел яши. Үләренә 2 атна кала, ягъни 95 елның 29 маенда шагыйрь дусты Мансур Шиһапов белән очрашкач, ул аңа Кадирның Чит илдән хат дигән шигыре язылган кәгазь битен калдыра. Анда язылган: Кадир Сибгатуллин миңа моны почта аша салган иде. Мин бу шигырьне ничә еллар буе очрашуларда сәхнәдән укып бирдем. Әллә ни күңелем борчулы, авыллар тынышмы, иминме, гомерем үтә бит Габдулла, күрергә тилмереп илемне. Кайтам дип канатта кагындым, борылдым вокзалга җиткәндә, туган ил каргышы төшкәндер, ят итеп читләргә киткәндә. Зур итеп күчтәнәч салгансың, дару күк тотабыз каз итен, көненә 3 кат карыймдыр, кыш теле төрелгән гәҗитен. Үзең бер кунакка килеп кит, монда да була тук яшәргә, тик менә ямансу, бик моңсу, кеше юк безнеңчә дәшәргә. Балалар телләрен онытты. Без дәшсәк аңламый көләләр. Күп гомер калмады Габдулла. Монда да каядыр күмерләр. Авылның зираты ни хәлдә? Тирлектән таптата күрмәгез. Картайган көнемдә кайталсам, мине дә кәфенләп күмәрсез. Камаз шигырьләрендә шәһәргә килеп авылны сагынып яшәгәннәрнең кесәсендә шул бер ишек шигыре йөрде. Кинәттән килеп кочаклап алганда, Кадир танымы чарактырса, без шул инде Кадир туган. Дирмантисыз ишек дип сагышланып алалар иде. Гомере буена балалар укыткан педагог, язучы Рафаил Газизов хисләре ташып, Кадирның шушы шигыренә карата тәклид шигыре иҗат иткән. Авыл ишекләре затлы ишек, татар өчен иман ишеге, авыл, авыл гынам, авыл каем, милләтенең соңгы бишеге, дип дәшәдә ул үзенең кумирына язмасын булай тәмамлый. Кадир Сибгатуллин күңелемдәге Салават күперенең бер төсе, сызылышы булып яши, аның балкышы көчәя бара. Һәр әдипнең күңелендә теләсә, теләмәсә дә Кадир Сибгатуллин шигырендәге кебек сорау ята. Алып китсә мине көтмәгәндә, üzülеп калса гомер киселеп, бу тормышның бөтен нигезләре китәр кебек кинәт ишелеп, мин саласы соңгы ташы кала, миннән башканы кем салыр? Кинәт кенә китеп бар да, имеш, минем өчен җирдә кем калыр? Янып атылган йолдызның сызылып изе кала. Шагыйрьнең йөрәктән чыккан сүзе. Кадир абының калган мирасы белән сездән башка шөгыльләнүче булдымы? Иҗатны кайгырту чынлап та үзе бер ритуал ул.
Язучы, шагыйрь архивын бернинди башка төрле архивлар белән дә чагыштырып булмый. Аның билгеле бер стандарты да юк. Шуңа күрә, бигрәк тә шагыйрь архивы белән әдәбият белгече генә булмаса, теләсә кем эшли дә алмас кебек. Кадир вафатыннан соң беренче елларны, өйдәге әдәби мирасны Казандагы Тел, әдәбият һәм сәнгать институтына бирү юлларын тапкан идем мин. Ул вакыттагы ректоры Мир Фатых Закиев, профессор Масил Әхмәтҗанов, Илбарис Аганадыровлар бик теләп үзләренә алырга булганнар иде дә, һаман да шул. Яшәү рәвешебезнең таркаулыгы, арада кыткы, хисетлеккә күбрәк юл куелу сәбәпле, мирас үз вакытында анда тапшырылмады. Инде аның иҗатын фәнни яктан өйрәнү максатыннан 1999 елдан башлап архив белән язучы Гаяз Исхаки исемендәге премия лауреаты Фатил Сафин шөгыльләнде. Инде ул 2008 елда Чаллының үзендә рухи мирасны өйрәнү фәнни методик үзәк оештырып, әдәбият һәм сәнгать әһелләренең ятим калган архивларын шунда туплый башлады. Аларны эшкәртеп бераз эш нәтиҗәләрендә күрсәтә башлагач, кымшана алмый яткан әдәбият дөньясына жан өрелгәндәй булды. Хөкүмәтебез тарафыннан теләктәшлек бетеп китеп, таркалагына күрмәсен бу үзәк дигән теләктә яшибез. Әгәр ул башланган эшен дәвам итәрлек дәрәҗәдә тернәкләнеп китә алмыйча тукталып калса, Алла сакласын. Бер Кадирның гына димим, башка мәрхүмнәрнең дә архивларының вакытлар үтү белән бөтенләй юкка чыгу ихтимал. Бу инде татарның никадәр интеллектуаль хәзинәләре эзсез югала дигән сүз. Шундый вакыт хәзер. Йылый-йылый шигырь генә бүген язарлык, шагыйрьләрнең сүзен йөрәкләргә укол итеп бүген кадарлык. Шигырьләрнең кирәк чагы алда, бәяләре булыр шамасыз. Булыр микән шигырьләре генә, калмас микән кеше шарасыз. Милләтеңнең әдәбияты, халкыңның шигырияты исән сау булсын дисәң, аның киләчәге турында үзлексез кайгырту кирәк дип яза 1987 елда үзенең бер язмасында шагыйрь Кадир Сибгатуллин. Әлеге язма шигырьләрнең кирәк чагы Кадир Сибгатуллинның иҗат дөньясы дип исемләнгән монографияда урын алган. Монография авторы Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы, филология фәннәре кандидаты Фатил Сафинга сез ул эшләрне нәрсәдән башлап җибәргән идегез дигән сорау белән мөрәҗәгать иттек. Кадир Сибгатуллинның иҗаты белән мин дөресен әйткәндә армиядан кайткач 74 елда Казанлылар журналыннан аның шигырьләрен сугыш чоры һәм сугыштан соңгы халкыбызның Салый балаларның, хатын-кызларның, ир-егетләрнең язмышын чагылдырган тирән истәлекле фәлсәфи һәм бик сәнгать итеп язылган шигырьләре белән танышудан башланды. Инде Казан дәүләт университетына укырга кергәч, беренче курста ук үзенең лекциясе вакытында Мөхәммәд ага Мәхдиев безгә булай иде. Менә әле сез яшьләр, шигърият безнең бик бай, әдәбиятыбыз бай. Шулай да шигъриятның, әдәбиятның киләчәге бармы дигән сорау безнең һәр кайсыбызның башында тора. Менә бу сорауга әгәр дә җавап эзләгәндә сез искә алыгыз. Менә бүгенге көндә безнең ике бик шәп шагыйрыбыз үсеп килә. Аның берсе Зиннур Насибуллин, берсе Кадир Сибгатуллин дип әйткән иде. Һәм мин шул көннән башлап инде бу шагыйрьләр иҗатына аеруча игътибарлы була башладым. Һәм 87 елда аның Таңнар һәм кичәләр дигән шигырь китабы чыгу зур ачыш булды минем өчен. Кадир Сибгатуллинның башка шигырьләрен bundan алда белсәм дә, аның инде нык өлгергән, җиткән, алпат шагыйрь икәнлеген раслаган китап булды ул. Һәм менә шу китапны укып чыкканнан соң күпмедер вакыт үтте, карыйм матбугатта да, әдәби мөхиттә да бу китап турында ләм сүз әйткән кеше юк. Мин ул вакытта әле КамАЗ заводында эшләгән кеше буларак, әдәбияттан читтәрәк тоелсам да үземне, ниндидер бу дөрес булмаган эш сымак шагыйрьнең иҗатына күз йомысы барак кабул иттем. Һәм шушы китап турында зур мәкалә язып чыктым. Моны Кадир абый укыган һәм шок катып, яңадан минем белән танышкач сөйләде. Ничек синең менә шулай башыңа килде бу? Башка безнең тәнкыйтьчеләр, әдәбиятчыларыбыз яза алмаган, ничек җиткереп алдың син дип инде. Аннары 1992-93 елларда шулай аның иҗаты белән шөгыльләргә туры килде. Беренчедән Кадир абый инде безнең Чаллы яшьләр оешмасында пропаганда бүлеге башлыгы иде. Без аның янына еш килеп йөри башладык. Шигырьләрен укып, сокланып йөрдек.
Шул ук елларда аны Габдулла Тукайсында дәүләт премиясенә кандидат итеп рәсми төстә игълан иттеләр. Һәм менә шулардан да Казаннан да аның иҗатын халыкка күрсәтергә теләп язган кешеләр табылмады. Булай итеп булмас, Кадир абыйыбызның иҗатын без халыкка күрсәтик дип, мин мәкаләләр язып, үзебезнең Шаллыда, район газетларында, республика газетларында бастырып чыгардым. Һәм бу хәлдә шулай инде Кадир абый белән безнең арабызны, бер-беребезне аңлавыбызны якынайтты. Аннары ул минем шулай ук беренче кулъязма китабымны укып Хәйр Фатиха биргән кеше. Монда инде һеч кенә дә була алмый. Мин Кадир абыйның иҗатын зорладым, ул минем иҗатны күтәрергә тырышты дип әйтү түгел. Шуннан да монда инде шын хәйр хаклык турында сүз була. Мин инде аспирантурага укырга кергәч, Татар дәүләт педагогика институты вакытта педагогия институтына, аннан университет булды. Шул вакытта Кадир абыйның тормыш иптәше Фәни апа белән очрашып, аннан рөхсәт алып, шулай ук үземнең фәнни җитәкчем филология фәннәре докторы профессор Фата Галимуллинның хуплавы белән без Кадир ага Сибгатуллинның шигъри иҗатын барларга тотындык. Башта аның вафатыннан соң әйткәннәр иде, Кадир Сибгат шигырьләрен бөтенсен бастырып бетергән, аның нинди булса басылмый калган мирасы юк дип игълан иткәннәр иде. Чөнки комиссия төзелгән иде, ул вафат булгач, архивы белән эшләгәч, билгеле булды, Кадир абыйның әле шактый басылмый калган шигырьләр дә бар икән. Бер төр шигырьләр ул бастырып чыгарга өлгерәлми калган. Икенче төр шигырьләр бар. Аларны ул инде җыентыкларына кертмәгән төрле фикерләр белән, я йомшаграк дип уйлагандар, я бу китапта кертми торсын дип. Менә без буларның барысын да җыеп, тагы шулай ук әйтте шагыйрь дигән Фәни апа белән төзеп китабын чыгардык. Анысы Фәни апа аның русча «Осенняя весна» дигән китабын шулай ук төзеп чыгарды. Бу ике китапта безнең Майдан журналында эшләнде. Турыдан-туры минем рөхсәт белән, минем хуплавым һәм минем тәкъдимем белән. Чөнки компьютерлар техникасы, компьютерлар заманы үтеп керде. Андый көчле компьютерлар безнең Майдан журналында бар иде. Инде диссертация мәсьәләсенә килгәндә, без алдык аның шигъри иҗатын һәм биографиясын. Чөнки һәр язучы, зур шәхес үзе исән чагында барысы да билгеле кебек. Менә үзе киткәч, бик күп ак таплар барлыкка килә башлый. Бик күп имеш-мимешләр тарала, легендалар йөри башлый. Аларның барысын да өйрәнеп, шын биографиясын төзү бурычы да куелды. Документлар белән аңлатылган биография. Бу яктан да шулай ук инде аның архивын өйрәнгәндә, Фәни апаның безгә иң зур хезмәте Кадир абый Сибгатуллинның архивын саклап калу, туздыртмау. Безгә тулы мөмкинлек бирелде аның архивы белән эшләргә. Менә шу архивтан без булган документлар нигезендә аның биографиясын эшләдек, шигъриятен системага салдык, аның рухи нигезләрен, эстетик нигезләрен билгеләдек, фәлсәфи мотивларын һәм нинди тематиканы күтәргәннәрен, нинди сурәтлелек, ягъни иҗатка хас барлык сыйфатларны, мөһим дип тапкан әйберләрне, үзенчәлекләрен диссертацияда күрсәтеп, аны шул дәүләт педагогика университеты галимнәре каршында, шулай ук университет галимнәре белән берлектә булды, тикшерүгә куйдык. Диссертация хупланды. Шуннан соң инде шушы диссертация нигезендә без зур Шаллы шәһәрендә Кадир Сибгатуллинның иҗатына багышланган фәнни гамәли конференция үткәрдек. Менә шу фәнни гамәли конференциягә республиканың иң зур галимнәре, әдәбият белән шөгыльләнә торган, тел белән шөгыльләнә торган барлык зур галимнәр дә килде монда. Бу инде һәр шагыйрьнең, һәр язучының үзе исән чагында да, аннары иҗатын өйрәнүдә дә хыялы фәнни гамәли конференция. Чөнки менә шу фәнни гамәли конференция вакытында аның иҗаты барлана тагы бер тапкыр яңаша, заманча караш белән күтәрелеп алына һәм урыны билгеләнә әдәбиятта. Бу бик кирәкле эш иде, зур бер вакыйга булды. Мин инде шактый еллар
эшлим шолда. Мондый да зур дәрәҗәдәге фәнни гамәли конференциялар бик сирәк була. Менә Кадир абыйның иҗатын өйрәнгәндә бу безнең иң зур эшебез булып торды шулай ук. Аннар инде Казан дәүләт университеты каршындагы гыйльми шурада мен инде диссертация якладым. Һәм ул бик уңышлы дип табылды. Анда шулай инде Кадир абыйның иҗатына битараф булмаган галимнәр бик күп иде. Бик куанып, бик зур күтәренкелек белән алар диссертация яклау барышын күзәттеләр, сораулар бирделәр. Һәм инде менә бу эшләр ахырда безнең төгәлләнде. Фәнни апа Кадир абыйның бик зур кулъязма сын эшләре бер нуктада дип аталган. Аның бик күп иҗатының төп нигездә дип әйтергә кирәк. Барсын да туплап, менә бит үзем китап нәшриятына тапшырдым аны. Һәм ул басылып чыкты. Бер нуктада дигән китабы Кадир абыйның инде ул безнең әдәбиятта бер казаныш буларак аерым бер урын алып торган китап. Жылы кулга, безнең жылы сүзгә бик тәм мохтаҗ җаннар бар әле. Дөньяларда хаста, заманада күп йөрәкләр әле яралы. Ди Кадир Сибгатуллин Туфан белән сөйләшү дигән поэмасында. Дөньяларда, заманада үзгәреш чорларын кичерсә дә, хаста хәлендә кала бирә. Күпме әдипләребезнең йөрәгеннән кайнар кан тама, яралы йөрәкләрдән тамган шигырь тамчыларын күңел назы белән төреп юатучылар да азайганнан азая. Шулай булса да, Кадир Сибгатуллинның иҗатташ дуслары һаман да арта тора дияр идем. Әлбәттә, Фәния ханым, бу сезнең тырышлык, тынгысызлык нәтиҗәсе. Шагыйрь яшәгән йортка шигырь сөючеләрнең, аның иҗатын яратучыларның изе суынып тормый. Аллаһка шөкер, бу мәсьәләдә мин зарлана алмыйм. Вафатына күп еллар үтеп китсә дә, Кадир үзен бер генә көндә онытып тормый. Элек үзе өйдә булмаганда, ишеккә зур итеп кер дип язылган кәгазь кыстырып калдыра торган гадәте бар иде. Ишекне ябылып торганы булмады безнең. Күңелне юатып, хәзер дә киләләр. Улы әдипме, башлап язучымы, газета, журнал редакцияләреннән, китапханә хезмәткәрләре, көй язучылар, җырчылар, рәссамнар. Иҗат дәртемендә, язасы килә башлый дигәннәрендә ишетергә туры килә. Шагыйрь яшәп иҗат иткән йортта аның рухы һаман да яши күрәсең. Аңа багышланган шигырьләрен күтәреп киләләр. Иҗат, әдәбият, сәнгать турында сөйләшүләр шын мәгънәсендә иҗат кешесенә әйләнеп китә. Хәсән Туфан, Кадир Сибгатуллинга алмашка яңа буын шагыйрьләр килә икән, ул үзе бер сөенеч. Әдәбият, сәнгать әһелләре белән ишашулар барыбызның да иҗат эшләренә уңай йогынты ясый. Яшәүгә этәргеч бирә. Рухландыра дисәм дә була. Күмәк эшләр эшләнә. Менә шуның бер мисалы булып, Яршалы типографиясендә библиографик күрсәткеч нәшер ителде. Шагыйрьнең тәрҗемәи хәлен, нәсел-нәсәбен ачыклау, библиографик мәгълүматларны җыйнау байтак вакытны күп җигәрне ала торган вак, чынлап та күмәк башкарыла торган эш. Гамәлгә аша кешеләрең, кодрәтең җитмәс эше, бер булып әгәр тотынса, ике кеше дип Кадир абый үзе дә куәт биреп торган төсле. Библиографик күрсәткечне нигездә ике кеше туплап дөньяга чыгарды. Ул хакта Чаллы шәһәренең Муса Җәлил исемендәге шәһәр үзәк китапханәсенең баш китапханәчесе Роза Хәмидуллина сөйләр. Бу библиографик күрсәткеч Кадир Сибгатуллинның 2008 елның 1 декабрына кадәр дөнья күргән басмаларын һәм аның хакындагы әдәбиятны үз эченә алган тулы мәгълүматлы китап. Шагыйрьнең тормышын һәм иҗатын өйрәнүчеләргә әзер әспә булып дөнья күргән әлегә кулланма китапны без Фәния Пахаматова белән бергә эшләдек. Бу китапны тәкъдир итү кичәсе Чаллыдан зур делегация чакыртылып, Балык бистәсе гимназиясендә үткәрелде. Китапларның аз булуына карамастан, без аны 50 дәнәсен гимназияга урнаштырылган Кадир абый музеенда калдырдык. Кичәбезне муниципаль район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Рашат Хабибуллин үз чыгышында бүген дә күпләрне тетрәндерерлек шигырь юллары белән башлады. Авыр димим сине, җиңел димим. Үлчәп булмый сине замана. Еллар белән яшьләр картаялар, яшьләр белән еллар яңара. Кадир абыйның якын дусты, каләмдәше. Шулай арабыздан иртә киткән халкыбызның күренекле шагыйре Нияз Акмал Чаллы телевидениесе өчен бирелгән интервьюсында Кадир Сибгатуллинның иҗатын, аның шигъриятен, милли шигъриятне,
академия наук дәрәҗәсендә өйрәнергә зарур. Академиклар өйрәнерлек фәлсәфә, мантык, этика, эстетика. Ул зур укытучы, сабак бирерлек укытучы дип бәяләгәнен белгерткән иде. Бүгенге көндә әдәби мәйданга килүче яшьләр Кадир Аби Сибгатуллинны үзләренең остазлары итеп саныйлар. Аның иҗатына мөрәҗәгать итәләр. Китапханәчеләр, әдәбият сөючеләр, укучылар өчен ачып укыла торган иң серле шагыйрь, иң серле китап булып кала бирә. Дөньялыкның кырыс кануннары, канатларны безнең кайырмакчы. Иң заруры илгә иман кирәк, изге иманыңнан айырмашы. Белгәнебезчә, Фәни апа, сез Кадир абыйның соңлап кына кавышкан икенче җәмәгате. Кадир Сибгатуллин дигәндә, хәтта сәхнәләрдә дә аның кырыслыгы, усаллыгы турында әйтми калмыйлар. Яратып кына инде. Кадир абыйны сез тормышта, гомумән гаиләдә ниндирәк кеше итеп тасвирлар идегез? Шигырьләрне кайчанрак, нинди шартларда яза иде? Шәп әйбәт сорау бу. Еракта калган хисләр яңарып китте. Хылык билгеле бар, кайнар иде хылык. Тик аны аңларга гына кирәк. Моның өчен аның әсәрләрен бер ачып карау җитә минемчә. Менә мәсәлән бер шигырендә: "Ни сәбәптән җир йөзендә тәнгә мунча, җанга юк" дип, җаны талгынганда язган Габдулла Тукайның шигъри юлларын эпиграф итеп алганда, Кадир булай дигән: "Яшь белән дә, тән һәм җан белән дә без дә илгаябыз. Нишләтәсең, дөнья белән бергә без дә булганабыз. Аладыр шул, ала яңгыр җилләр, җете төстә уңа. Ничек кенә теренсә дә кеше җанга тузан куна. Кешенеке кебек бар минем дә, шырым, җирем, анам. Тик барыбер, керсезме дип җаным, мин Тукайга барам." Бик Тукайыбызның да усал булган диләр. Кадир Сибгатуллин да усал, туры сүзле булды. Дөньялыкның кырыс кануннарын күреп, тыйып торган әдип, йөрәге таушалса таушала, әмма ул изге иманына, үз кыйбласына тугры кала. Кайгылары шатлыкларсыз булмас. Хәстерләгән күптән газапны, дөньяларның багаулары җитә, рухым минем кулмы, азатмы дип әйтер иде. Әйе, горур, азат булып яшәде шагыйрь. Ул үлмәгәндә кебек. Чөнки әледән-әле китаплары чыга, шигырьләре басыла, укыла тора, иҗаты хәрәкәттә. Булгавыр чорга туры килде безнең яшәү. Аңнар шуалырлык заман, акча, әйбер бәяләре җенләнгән, кыйммәтләр үзгәргән чак. Әйткәнемчә, Кадир шуны күреп, тыйып яшәде. Җан әрнүе шигырь юллары булып шытты. Ямсыз көннәр, 1991 ел язы, аяк тая, каргыш, юлда, татар көрәше кебек шигырьләр туды. Шулай да намус үлгесе иде ул Кадир. Шигырьләре дә шуны сөйли. Намусның кирәксез чагы юк. Намусны тотмыйлар запаста, дип язып калдырган шагыйрь бит ул. Күңеле белән бер дә усал түгел иде ул. Чәчәкләр ярата иде. Ул яшәп киткән заманда, хәтерләсәгез, чәчәкләрне җир асты юлларында берән-сәрән генә сатып утыралар иде. Әгәр дә ки, менә шул без үтәсе сукмакта чәчәк сатучы очраса, битте инде, кесәне чистарттыра. Алдыртасы килеп, олы күзләрен мөлдерәтеп карап тора инде сиңа. Чәчәкне алып, бүләк итеп кулыма тотырганнан соң, ничек сөйләрләрен белсәгез, менә шундый кырыс кешенең. Бигрәк тә кыр чәчәкләренә соклана иде. Аланнарга чыга калсак, ул аларны күп итеп җыя. Аннан соң шул чиләк-чиләк чәчәкләр тирәли хозурланып биргән була да, азактан озак кына моңсуланып, сагышланып утыра иде. Кышка кергәч, кыш матурлыгын тасвирлаган әсәрләр иҗат итә дә, кабаттан җәйгә әйләнеп кайта. Идә матур, идә җәй минем. Тәрәз төпләрендә үсә гөл. Урамнардан узып китүче тәрәзәмә карап үтә гөл. Мин дә карыйм, ләкин бу яктан күренә миңа чүсез булыннар. Тәрәзәдән кирип килә күк, чәчәк иснәп йөргән кылыннар. Көннәр буе уйга талганнар, урамнарга карап арганнар, тәрәзәнең бозын эретеп кызыл чәчәк аткан яраннар. Шагыйрь кешегә җылы кирәк исән чакларда. Шигырьләрне кайчанрак, ниндирәк шартларда яза иде дисез. Кадир Сибгатуллин шигырьләренең туу мөгъҗизасы белән ихлас кызыксынышлар күп шөкер. Бик көчәнсә дә, теләсә кем шигырь яза алмый. Чын шагыйрьләр, Кадир шундыйлардан. Алар Аллаһы Тәгалә тарафыннан иңдерелгән шигырьләре белән бергә туа. Аларга җирдәге кешеләрне матурлыкны, табигать хозурлыгын күрә белергә индәү. Җирне, күкне үлемнән саклап калу өчен көрәшү бурычлары йөкләтелгән. Шын ирләр генә җирне саклап кала алырына ышана шагыйрь. Ил канаты, ирләр үлсә, илләр үлә. Ир исеме ил исеме белән бергә. Илдә ирләр юклыгына борчылып язган бүген төнлә шигырен укыган кеше бер кат тынсыз калып утырадыр. Шигырь
Җир үлеме турында. Озын. Шуңа күрә ике генә куплет. Бүген төнлә минем җирем үлде. Бик авырып үлде җир шары. Бөтен күктә гаҗәп тынлык иде. Тетрәтмәде бу хәл җиһанны. Башларымны күккә бәрә-бәрә нигә үлдең инде димәдем. Эзләп бирдем кабер казырга дип. Таба алмадым ләкин ирләрен. Шигырь язу ул газаплы бәхет дип, әле мөстәкыйль китаплары чыга башлаганчы, беренче карлыгачлар дигән күмәк җыентыкта ук язып чыга. Шигырьләрен яшь чагында бәлки төнлә дә язгалагандыр, әмма минем аның андый вакытын күргәнем булмады. Ул аларны аяк баштан күбрәк иҗат йортларында язып алып кайта иде. Соңгы елларында без аның белән 4 ел рәттән Мәскәү өлкәсендәге Переделканы иҗат йортында булдык. Әйтте, шагыйрь китабы тулысы белән шунда язган әсәрләрдән туплады. Төрлечә туа шигырь. Кичәнеп язмады. Аяк астында ул шигырь. Аны эскә күтәрергә генә кирәк дия иде үзе. Озак еллар ачкыч эзләп газапланганнан соң гына язылганнары да бар. Тутанхамон, Сандугач мәсәлән һәм башкалар. Ә менә кабердәге чәчәкләр шигыре Кадир җанында иртән туды, төш вакытында язылып та куелды. Хуҗалар тавышны яратмый. Кирсәгез, кычкырып йөрмәгез. Чәчәксез каберләр юк монда. Кабердән чәчәкләр эзмәгез. Җәнҗал юк, гауга юк, тавыш юк. Талашып яшәми бу халык. Бу безнең икенче дөньябыз. Бу безнең мәңгелек патшалык. Ел сайын сиренгә күмелә, каберләр ел сайын уяна. Сиреннәр янына утырып ярый ул качакта уйларга. Мин күрмим зиратта үлемне. Зиратта каберләр яшиләр. Без аны тик тыңлый белмибез. Шуңа ул каберләр дәшмиләр. Битемне куям мин сиренгә, ишетәм каберләр тынлыгын, тоям күк сиреннәр исеннән яшәүнең дәвамын чынлыгын. Кем белә, бәлки бу чәчәкләр тишелеп чыккандыр бәгырьдән. Зиратка керсәгез, күрсәгез, чәчәкләр эзмәгез кабердән. Кем белә, бәлки бу чәчәкләр тишелеп чыккандыр бәгырьдән. Һәр кемнең үз дөньясы булган күк, шигырендә үз тарихы, ачылмаган матур серләре була икән, ачылмаган серләр катламы калын әле. Йөзәр елдан, меңәр елдан кайтып, әйтер сүзе һәр чак бар бит аның. Тыңлыйк әле, тыңлыйк халык җырын тыңлыйк, халык җанын. Фәния ханым, бай әдәби мирас калдырып мәңгелеккә күчкән улы шагыйрьнең тиздән киң җәмәгатьчелек белән 70 еллыгын билгеләп үтәргә җыенабыз. Юбилей уңаеннан кемнәр тарафыннан ниләр эшләнә? Туган ягы балык бистәсендә аның исемен мәңгеләштерү өчен нинди эшләр башкарылды? Һәм инде юбилей алдыннан ниләр эшләнә икән? Бу юбилейга мин инде 18 ел киләм. Мирасны барлау, язмаларны эшкәртү эшләренең әлегәчә тынып торганы юк. Яңа китаплар әзерләү, тәрҗемәләрне җыю, җыр тексларын, ноталарын барлау, истәлек язмаларын туплау һәм башка шуның ише четерекле эшләр эшләнә. Гадәттә, улык юбилейларга программалар төзелеп, язучылар оешмасыннан имзаланган билгеләмәләр, күрсәтмәләр алдан әзерләнеп куелганын беләм мин. Әгәр дә зур талант иясе Кадир Сибгатуллин юбилей эшендә шундыйрак эшләр башкарылса, ул татарның әдәбият өлкәсендә башкарылган искиткеч бер горурланырлык эше булыр иде. Әле елдан артык вакыт бар чагында ук Татарстан язучыларының шаллы бүлеге рәисе Вахит Имамов белән зур эшлекле сөйләшү булган иде. Истәлек китабы төзеп чыгару, кабер ташын яңа баштан ясап урнаштыру, искә алу кичәләре хакында да. Ни әйтим, бөтен ышаныч шул Татарстан язучылар берлеге рәисе Илфак Ибраһимов белән үзебезнең берлек җитәкчесе Вахит Имамов әфәнделәргә инде. Ә мин бүген үз бурычым дип санаган эшләрне тәмамларга телим. Чөнки мин ашыгам, миннән алла елларым йөгерә. Кадирның күп шигырьләре, поэмалары русчага тәрҗемә ителмәгән. Үзе белән бергәләп эшли башлаган күләмле генә яңа подстрочникларны компьютерга кертеп бетереп, Россия язучылар берлегенең Татарстан бүлеге рәисе Николай Алешковка тапшырдым. Русчага тәрҗемә ителгән әсәрләр Аргамак әдәби альманахында дөнья күрәчәк. Бүгенге көндә шагыйрь сүзләренә язылган җырлардан торган китап әзерләнә. Шагыйрь турында истәлек хатирәләр китабы тәмамлау стадиясендә. Үткән 65 еллык юбилей уңаеннан исенен мәңгеләштереп, Яршалыда Сибгатуллин урамы булдырылды. Шулай ук Балык Бистәсе районында да туган авылы Балыклы Шүкәй авылының бер тыкрык урамына әдисенең йорты янында Кадир Сибгатуллин исеме бирелде. Балык Бистәсендә үткәрелгән чараларның саны китсәк, вакыт җитмәс дип уйлыйм. Әле Шаллага килгәнче үк Кадир Октябрь юлы район газетасында якташларым, замандашларым дигән сәхифә ачып, Яршалы белән Балык Бистәсе арасында бер күпер булдырган иде. Шөкер, ул күпер бүген дә исән, элемтә өзелми. Балык Бистәсе төбәгендә исен мәңгеләштерү максатындагы эшләрне иң беренчеләрдән булып аның шәкерте Вазих әфәнде Фатихов һәм Рәмзил әфәнде Гыйлемханов башлап җибәрделәр.
Авыл Уфыклар редакциясенең элек Кадир утырып эшләгән бүлмәсендә аның музее ачылды. Аннан соң ул балалар белән эшләү үзәгенә бераз эшләде. Хәзерге көндә аны 1нче номерлы гимназиягә күчерделәр. Дөресен әйтергә кирәк, ул музей әле дәүләт карамагында түгел. Балык бистәсендәге тарих музеендагы укмасы истәле дәрәҗәсендә генә калдырмагайлар дип тә шикләнә күңел. Дәрәҗәле кунаклар килгәндә, аларны бер дә Кадир Сибгатуллин музеена алып керделәр дигән сүзләрне ишеткәнем юк. 2001, 2007, 2009 елларда Шалыдан да язучыларны чакырып, шагыйрь истәлегенә зур очрашулар оештырылды. Башлап йөрүчеләрнең берсе хәзерге Мәгариф идарәсе башлыгы Илсур Мансурович Садыйков һәм шул ук Вазих Фатихов белән Рәмзил Гыйлемханов иделәр. Юбилейлар алдыннан һәр вакыттагыча Авыл Уфыклар редакциясендә Кадирга багышланган аерым рубрика ачыла. Редакциянең ветеран хезмәткәре Идрис Аметов һәр бер меш вакыйганы оста тотып алып, Кадир рухы тергезелгән мәкаләләре белән әллән-әле сөендереп тора. Редакциясе кашында Кадир Сибгатуллин исемендәге премия булдырылды. Ул һәр ел сайын үз лауреатларын таба. Хәтер исән, шагыйрь исән. Шагыйрь үлми дигән хакыйкать бар. Үлми шагыйрь. Үлми икән шигырь җирдә. Тик шулай да мәңге сагыныр өчен бер шагыйрьнең бер үлеме җитә. Сез күренекле шагыйрь Кадир Сибгатуллинның тууына 70 ел тулу уңайыннан Чаллыда яшәүче шагыйрә Әлфия Сиддикова әзерләгән тапшыру тыңладыгыз. Программа Татарстан Республикасы Гаммави коммуникацияләр агентлыгы ярдәмендә әзерләнде.